إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبعه. Ғаламнарны юктан бар кылып, безне үзенең күпме нигъмәтләрендә, күпме хөрмәтләрендә яшәтүче, безнең өчен иртә белән таңнарны аттыручы, безнең өчен көн белән төнне алыштыручы, безнең өчен ярак җирләрдән шифалы яңгырларын китереп, без таптап йөргән туфракка яудырып, безгә төрледән төрле җиләк, җимеш, яшелчә, киң ризыклар бирүче Раббыбыз Аллаһ Тәгаләгә мең шөкерләребез, мактау ва улуглауларыбыз булсын. Безгә шушы хак динебезне алып килгән, өйрәткән, үзенең кылган һәрбер эше, үзенең әйткән һәрбер сүзе, әдәбе, әхлагы белән безнең өчен иң күркәм үрнәк булган сөйкле пәйгамбәребезгә, күңел төрләребездән чыккан дугаларыбыз Аллаһның сәламе һәм салаваты булсын. Азиз кардәшләрем, һәр кайсыгызны тақвалыкка чакырам. Аллаһның әмерләрен үтәгез, аның харамнарыннан ерак булыгыз. Аллаһ Тәгалә Кур'ан-ы Кәримдә әйтте: "Я айюхаллазина аману тақуллаха хакка туқатih ва ла тамутунна илля ва антум муслимун." Эй иман китергән бәндәләр, Аллаһ Тәгаләгә тиешле дәрәҗәдә тақва булыгыз. Ягъни аның әмерләрен тиешенчә үтәгез, аның харамнарыннан тиешенчә тыелыгыз. Һәм Аллаһ хузурына үзегезнең мөселманлыгыгызны төзәтмәгән, гамәлегезне төзәтмәгән хәлдә Аллаһ хузурына кайтудан сакланыгыз диде. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең бар хутбәләрен дә башлады өммәтен тақвалыкка чакырудан. Тақвалык Аллаһның әмерен үтәп, аның харамыннан тыелып, Адәм баласы дөньяда бәхетле, ахирәттә җәннәтле була. Тақвалыктан башка Адәм баласы бу дөньяда үзенең бәхетен, бәрәкәтен югалта һәм ахирәттә үзен Аллаһның газабына, ачуына дучар итә. Һәм мөхтәрәм җәмәгать, чыннан да без кешеләрнең бу дөньяда үстебезгә килгән күп төрле сынауларның, күп төрле авырлыкларның, нәрсәдәндер мәхрум булу, мәхрум калуларның, күңел чынкылекләренең, кайгы хәсрәтләренең күбесенең сәбәбе нигезендә нәрсә? Менә шушы үз кулыбыз белән кылган эшләребез, гынах хаталарыбыз ята. Әйе җәмәгать, Адәм баласы үзе кылган гынахасы белән үз тормышын җимерә. Әйе, өстебезгә берәр сынау килсә, шундук гаеплен эзлибез. Теге гаепле, бу гаепле, дәүләт гаепле, түрәләр гаепле, өйдә хатын гаепле, юлда гаишник гаепле, ләкин мин генә түгел. Әмма мөселман белә, аның өстенә килгән һәрбер сынауның төп сәбәпчесе ул үзе булып тора. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә җәмәгать айрым кешеләрнең генә түгел, Аллаһ Тәгалә тулы бер милләтләрнең җимерә, илләрне юкка чыгара. Нәрсә сәбәпле? Шул илдә, шул җирдә яшәүчеләрнең кылган гынахлары сәбәпле. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә: "Заһарал фасаду фил барри вал бахри." Җирдә дә, суда да бозыклыклар килде. Афатлар килә ди, чыктылар ди. Ни өчен? Бима касабат әйдин нас ди. Кешеләрнең куллары кылган
кәсіп иткән гынахлар сәбәпле ди. Аллаһ Тәгалә әйтә, суда бозылды, диңгезләрдә дә афәтләр килә ди. Чөнки ураганнар, цунамилар чыга, җирдә дә афәтләр килә. Ни сәбәпле? Кешеләрнең кылган эшләре сәбәпле ди. Лиюзиқахум ба'даллази амилу ди. Һәм Аллаһ ди, менә шушы бәла казаларны, җир тетрәүләр булсынмы, төрле цунамилар булсынмы, тормыштагы афәтләр булсынмы, Аллаһ Тәгалә әйтә, менә буларны мин бирәм ди. Лиюзиқахум ди. Чтобы они попробовали ди то, что натворили ди. Мин ба'даллази амилу ди. Из того, что они натворили ди. Часть того ди. Ягъни Аллаһ Тәгалә, менә без ботканы пешерәбез, бер казан тутырып. Тигендә дә гынах кылабыз, монда да кылабыз, намазга да җиңел карыйбыз, күзне дә төшермибез гаурәттән, гайбәткә дә керәбез, бизнеста рибадан башка бармый дип акыл сатабыз. Пәйгамбәрләр, сахабалар, кайберләренең грузчиклар алтыннарын ташый иделәр, сахабаларның. Алар рибага кирип байыганмы? Юк. Менә шуңа күрә ботканы казан тутырып пешерәбез. Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Лиюзиқахум ба'даллази амилу. Шул сез пешергән ботканы бер генә калак каптырам үзегезгә ди. Менә бу афәтләр ди, үстегезгә килгән хәсрәтләр ди, әле ул бөтен ботка түгел ди. Сез пешергән. Менә шуның бер өлешен генә мин сезгә каптырып күрсәтәм ди. Ла'аллахум ярҗигун ди. Бәлки сез ди аңлап Аллаһка кире кайтырсыз ди. Быть может, вы вернетесь к Аллаху обратно. Әгәр дә Аллаһ гафу итмичә безгә пешергән боткабызны бөтенләй ашатса, без халак булачакбыз. Ә без шул бер калакны да кабасыбыз килми. Безгә авыр. Бу Шура сүрәсе, бу Аллаһ Тәгаләнең Рум сүрәсе 41-нче аят булды. Шура сүрәсенең 30-нче аяты. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва ма асабакум мин мусибатин", сезнең үстегезгә дә нинди генә сынау килмәсен, любое несчастье, которое вас постигает, фабима касабат айдикум. Это результат деяний ваших рук. Нинди генә бәла килмәсен. Иңдә кайткач хатының каршы әйттеме? Фикх буенча, әхлак кануны буенча, әйе хатын бәлки каршы әйтергә тиеш булмагандыр, ләкин каршы әйттеме, синең каядыр кылган гынахыңның нәтиҗәсе бу. Фудайл ибн Гыят әйтте: Аллаһның динендә бер кимчелек кылсам, яки хатынымның әхлагында күрдем, яки утырып йөргән атымда күрдем ди. Яки аты диясе тыңламый башлаган, яки өйдә хатыны тыңламый башлаган. Әмма гынаханың сәбәбен үзендә күргән. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә фабима касабат айдикум. Үстегезгә килгән һәрбер сынау үз кулыгыз белән кылганның кәсепнең нәтиҗәсе ди. Ва яфу ан кафир ди. Әле Аллаһ вам многое прощает ди. Аллаһ әле күбесен гафу итеп бара ди. Бөтен ботканы ашатмый безгә Аллаһ пешергән. Бөтен гынахларыбызның бирми безгә бөтен ашысын. Юк, безгә бер өлешен генә бирә. Ни сәбәпле кеше гынахка керә? Бүгенге көндә бик күп кешеләр гынах хатага чумалар. Аллаһның куйган шикләрен бузып харамга керәләр. Кемгәдер зулымлык кылалар, кемнеңдер хакын алалар. Бар кешеләр шуның белән дәрәҗәгә ирешмәкче була. Кемнеңдер начальник буласы килә. Кемнеңдер коллега хезмәткәрләренең башына басып, кемнедер каядыр өстеннән жалоба язып, министр булмакчы була. Кемдер зур сәүдәгәр булмакчы була, бизнесын арттырмакчы була. Ләкин кеше белми. Дәрәҗә, гыйззәт Аллаһ кулында. Һәм Аллаһ кемгә тели, аны шуңа бирә. Ту'тил мулька ман таша ва танзи'ул мулька мимман таша. Кемгә телисең, бирәсең. Мөлкәт, байлык, патшалык. Кемнән телисең, тартып аласың. Ва ту'иззу ман таша. Кемне телисең, дәрәҗәле итәсең. Ва тузиллу ман таша. Кемне телисең, хурлыкка төшерәсең. Кичә замминистр иде. Миллиардлар иде, бүген төрмәдә утыра. Бик тиз икән ул. Гыйззәт
Хурлык. Аллаһ Тәала күтәрә, Аллаһ Тәала ала. Шуңа күрә һәрбер нәрсә Аллаһ кулында. Мән кана Фатир сүрәсеннән шаят Аллаһ Тәала әйтә: "Мән кана юридул изза" Әгәр арагыздан берегез гыйззәт дәрәҗәгә ирешәсе килсә, белсен ди. Фалиллахил иззату җамиан. Бүтән дәрәҗә Аллаһ кулында ди. Аллаһ кулында. Һәм бигрәк тә мөселман белергә тиеш. Аллаһ мөселман өммәтен беркем дә белмәгән, кешегә дә санамаган гарәпләрне Аллаһ күтәрде, аларга гыйззәт бирде. Нәрсә белән? Дин белән. Көч бирде. Заманында аларга гаскәр бирде. Нинди зур патшалыклар җимерелделәр ислам каршында. Гомар ибн Хаттаблар каршында. Нәрсә сәбәпле? Диннәре сәбәпле. Шуңа күрә Гомар ибн Хаттаб ул белде гыйззәтнең каян аласын. Ул әйтте: "Нахну каумун а'аззаналлаху бил-ислам" диде. Без шундый халык диде. Аллаһ безне ислам белән дәрәҗәле итте ди. Ислам белән безне көчле, гыйззәтле итте ди. Һәм кем дәрәҗәне исламнан башка, гаделлектән башка, дөрестлектән башка җирдән эзләсә, азаллахуллаһ диде. Аллаһ аны хурлыкка төшерәчәк диде. Шуңа күрә кеше рәнҗетеп, кеше алдап, кемгәдер хыянат итеп, Аллаһның шикләрен бозып, дәрәҗәгә ирешеп булмый. Аллаһ күпмедер вакыт кешене күтәреп торса да, ул аны күтәрә. Ни өчен? Хурлыкка төшерер өчен. Ул аңа мөмкинлек бирә. Зулымлык кылсын, һәм гынаһка шумсын, һәм Аллаһ соңыннан газапка тартсын өчен. Шуңа күрә юк гыйззәт Аллаһның шикләрен бозып. Кемдер бигрәк тә гади кешеләр, бөтен кеше начальник була алмый, бөтен кеше министр була алмый, бөтен кеше президент була алмый. Кем күп кешеләр бүген Аллаһның шикләрен бозалар, ашыйсы ризыкларын күбәйтәм дип. Әйе, ул уйлый, мин Аллаһның шиген шыпырт кына бозсам, менә моннан күбрәк алырмын, моннан күбрәк тамырдый. Һәм шуның белән байыннан алып, иң гади кешегә кадәр, хәтта хәерчегә кадәр Аллаһның шиген бозып, Аллаһ ризыкны арттырмакчы булалар. Юк, җәмәгать. Ризык Аллаһ кулында. Ва фис-сама'i ризкукум ди. Аллаһ Тәгалә әйтә, сезнең ризыгыгыз күкләрдә язылган ди. Тәкъдирегездә язылган шушы ризык кына төшә. Башкасы төшми. Шуңа күрә халал белән табыласы ризык, кемдер шуны харам белән ашыктырмакчы була, ул аны халал белән дә ала. Шуңа күрә җәмәгать бик күп гынаһ кылына җир өстендә ризык сәбәпле, мал сәбәпле. Хәтта җәмәгать әйттем бит, зур сәүдәгәрләрдә генә түгел. Ниндидер зур афералар ясап, әллә нинди пирамидалар, финикалар, башкалар төзеп, миллионлаган, йөзләгән миллион кредит ала шуларга бирделәр. Мөселманнар шуларга акчаларын итеп бирделәр. Бушка акча алмакчы була бөтен кеше. Алдап качтылар. Нәрсә алар гына түгел, хәтта базарда җимеш саткан әбидә бит шулай ризыгын арттырмакчы. Нигә җиләк хәзер пеште? Клубника, Виктория дип әйтәләр. Нигә шиләк белән җиләк аласың, өстендә бөтенесе эре, кайтып бушаткач астында вак шуның бөтенесе. Нигә шулай? Ул вак авырракмы соң, аска төшәме соң ул? Эре җиңел булып өскә менәме, үзе менми бит җәмәгать. Сатучы аны алдан вакларын аска тутырып, өстенә иң матурларын, эреләрен куя. Ни өчен? Чөнки ансы тизрәк китә. Кеше алдана, ул уйлый, аның шиләге кебек бөтенесе шулайдыр дип. Менә шуңа күрә җиләк сатучы әбигә кадәр дә шушы хәлдә бит җәмәгать. Кеше Аллаһ куйган шикне бозып алдап баймакчы була. Ә бит җәмәгать асылда зулымлык. Кеше дөрес булмаган, батыл булган, ялган булган һәм харамнан эзләгән ризык, хәтта кешенең калган гынахасы ризыгын кисә. Әйе, ризыгын кисә, ризык язылган, менә килеп җитә, хәзер ишек чакырга җыена, буталып бетте ризык. Ни өчен? Гынахлар арасында безнең шунда. Таш кебек менә шулай гынахлар яткан,
Шулар арасында буталган кире алмый ризык. Изди безне. Чөнки ризыкка бит әмер ителгән, безне табырга, ризыкның да эше бар. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, кешене ди язылган әҗәле үлеменә кадәр дә күбрәк ризыгы күбрәк изди диде. Менә кем үзенең үлемен эзләп йөри? Акыллы кеше үлем эзләми. Ләкин ул белә, үлем барыбер таба. Чөнки үлемнең эше шул. Үлем фәрештәсе әле тапмаган бер кеше дә юк, булганы да булмаячак та. Ризык диде пәйгамбәребез. Үлемеңә карый сине күбрәк изди диде. Әмма без ризыкны ябабыз. Кирмә безгә дибез, гынахларыбыз сәбәпле. Әйе җәмәгать, безнең гынахларыбыз безне мәхрум итә Аллаһның ризыкларыннан. Аллаһ безгә вәгъдә иткән бәрәкәтләрдән, хәтта карагыз, Коръәндә нинди мисал килә? Җир өстендә иң изге урын Мәккә, Мәдинә җирләре. Ибраһим галәйһиссәлам ничә 4000 ел элекме дуга кылды Мәккәгә. Шушы Мәккәгә Аллаһ бәрәкәт бир, ризык бир дип. Ләкин Мәккәнең дә гарантиясе юк. Әгәр дә шул Мәккәдә яшәүчеләр гынахка чумсалар, Аллаһ Мәккәнең дә ризыгын ала. Һәм моңа мисал Аллаһ Тәгалә Нәхл сүрәсенең 112-нче аятында шушы Мәккәне мисал итеп әйтә. Дарабаллаһу мәсәлән қария ди. Менә Аллаһ мисал итеп китерде ди. Шушы шәһәрне, авылны, Мәккә җирлеген ди. Канат аминатан мутмаиннатан ди. Алар иминлектә булдылар ди. Беркем аларга угрожать итмәде, беркем аларга янамады, беркем аларга һөҗүм итмәде. Алар имин булдылар ди. Я'тиха ризқуха рa'адан мин кулли макан ди. Аларның ризыклары ди, байлыклары һәр даим килеп торды бүтән җирдән ди. Аллаһ Тәгалә бәрәкәт бирде, ризык килде, бүтәнесе туг иде, муллык иде. Ләкин нәрсә ди? Факафарат би ан'амиллаһ ди. Ләкин алар Аллаһның ниғмәтләренә күфрлек кылдылар ди. Аллаһка шөкр итми башладылар ди. Гынах кыла башладылар ди. Һәм Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Фаъазақаһа Аллаһу либасал җу'i вал хауфи бима кану яснаун. Һәм аларның кылган гынахлары сәбәпле Аллаһ ди без аларга кидердек ди. Кидердек кием ди. Нәрсә? Ачлык киеме ди. Һәм курку, хауф киеме ди. Безопасность бетте. Кем безгә һөҗүм итәр? Теге дошманнар килеп безне һәлак итәрме? Монсымы? Бетте тынычлык. Һәм ачлык башланды. Мәккәдә ачлык килде. Ни өчен? Аллаһ Тәгаләнең хөкемнәре бозылган өчен. Әгәр дә Мәккәдән дә бәрәкәт китә икән гынах сәбәпле, җәмәгать, нәрсә әйтергә кирәк? Башка җирләр, башка илләр, башка шәһәрләр хакында безнең бит андый гарантияларыбыз юк. Һәм бүгенге көндә дә җәмәгать без яшибез дөньяның иң зур илләренең берсендә. Аллаһның тәкъдире, уйлап карагыз. Безнең җирдә, безнең илдә бүтәнәй бер бар. Безнең кулыңнан ялгыш орлыкны төшереп җибәрсәң, ипи үсеп чыга. Biz яшибез нинди бәрәкәтле туфракта. Безнең туфрак астында ни кирәк бүтәнесе бар. Алтыны да, кара алтын, нефт тә, газ да бар. Нигә бүген бүтәнесе безгә булай иттереп карап торалар? Чөнки аларда юк. Европа безгә карап тора, дип дошман күреп. Безгә биргән, аларга бирмәгән. Бездә бүтән нәрсә бар. Ләкин әгәр дә без шундый бай, шундый җирдә яшәп, Аллаһка шөкр итмәсәк, әгәр дә без Аллаһның шикләрен бозсак, без яшәячәкбез шушы туфраклы бәрәкәтле җирдә, ләкин ул туфракның бәрәкәте булмаячак. Ул чыккан нефтләрнең, газларның, алтыннарның берсенең дә безгә бер файдасы да тимәячәк. Тимәячәк. Ни өчен? Әгәр дә без Аллаһка шөкр итмәйбез. Без кемнедер сүгәчәкбез, тегене моны сүгәчәкбез, ләкин бит алар бирүче түгел, алар алучы түгел, без беләбез. Без иман китердек, Аллаһ бирүче. Һәм без иман китердек. Ан-Нафи', файда китерүче Аллаһ. Аллаһның тагын бер исеме бар. Ад-Дар, зыян салучы. Хәерчелекне дә Аллаһ бирә, байлыкны да Аллаһ бирә.
Ләкин безнең кылган гынахларыбыз, безнең явызлыкларыбыз безне яшәгән туфрагыбызның байлыгыннан мәхрүм итә. Әйе җәмәгать, соңгы елларда бездә генә түгел, бөтен дөнья зарлана. Теге илгә барсаң, бәяләр арта, Төркиядә бәяләр арта, монда бөтен нәрсә Россиядә бәяләр арта дибез. Бәяләр элек тарткан. Ипи бәясе элек тарткан. Борынгы заманнарда сәләфләр яшәгәндә бер галимгә кешеләр килгән, зарланып һәм әйткәннәр: "Эй остаз, нәрсә эшләргә? Ипинең бәясе артты" ди. "Шул кадәр артты" ди, "бәяләр арта, нишлек" ди. Шуннан соң әйткән: "Ихлас, тәүбә белән арткан бәяләрне кире төшерегез" дигән. "Покайтесь" дигән. Гынахларыгыздан арыныгыз дигән. Бәяләр кире төшәчәк дигән. Шуңа күрә җәмәгать бәяләрне президентлар, экономистлар, банкирлар, центробанклар күтәрми асылда. Алар инструмент. Аллаһ Тәгалә кулында бөтен әйбер. Әгәр дә халык, милләт Аллаһка шөкер итсә, Аллаһка гыйбадәтен кылса, һәрбер нигъмәт Аллаһтан икәнен белеп, рәхмәтле булып яшәсә, Аллаһ Тәгалә бәрәкәт бирә. Аллаһ Тәгалә бирә. Бер гыйлеме дә булмаган, бер кая укымаган, бер бәдәви шүлдә бедуин сарык көтүчегә шәһәрдән кайткандар да әйтәләр икән: "Син беләсеңме?" ди. "Ипинең бәясе шәһәрдә шуның кадәр булган" ди. "Шуннан нәрсә" дигән теге сарык көтүче. "О чем мне с этого" дигән. "Ничек инде" дигән. "Бер ипи бер фәлән кадәр тора" дигән. Шуннан соң әйткән: "Әгәр дә ипи түгел, ашлыкның бер бөртеге, зернышкы, 1 динар тора икән шәһәрдә, базарда" дип әйтсәгез дә ди, "һич борчыласым юк" дигән. Чөнки Аллаһ миңа ул бөртекне ризык итеп язган икән ди. Бер бодайны 1 динарга булса да, ул аны миңа бирәчәк барыбер ди. Миңа ашатмыйча Аллаһ мине бу дөньядан җибәрмәячәк ди. Шуңа күрә Аллаһка иманыбызны ныгытыйк. Аллаһ белән бәйләгебезне ныгытыйк, бәйләнешебезне төзик. Аллаһ белән арабызны төземәсәк, каядыр бизнеста, коллегалар белән, политикада, башка кешеләр белән арабызны төзүдән файда юк, бәрәкәте булмаячак. Шуңа күрә Раббым безгә, гаилә әхилләребезгә, үзебезгә, һәрберебезгә Аллаһ Тәгалә тақвалык бирсен. Аллаһның әмерләрен үтәп, аның харамнарыннан тыелып, Аллаһыга тугры, Аллаһыга тақва бәндәләр булып яшәргә насип итсен. Баракаллаһу лана ва лакум фил Qur'анил азим ва нафa'ана бил аяти ваз зикрил хаким иннаху хувал гафурур рахим.